Яй айдары ямле байрамдары менән истә калырлык. Малай авылы халкы өсөн быелгы яй тагы ла ныграк хәтердә уелып каласак. Бында шаулап гөрләп, һаумыгыз авылдаштары байрамы үтте. Одайлы ямгырлардан һуң сагу кояш балкый. Әйтерһең дә табигать та байрамга йыелучылар менән бергә куана. Авыл да бидәнеп-төдәнеп кунак каршылаган килен шикелле. Тирә-юнь төзекләндерелгән, тәртипкә килтерелгән. Тантанала район советы секретаре Әлфир Сабиров, Кырмыскалыларның Өфө калаһындагы якташтар берлеге рәисе Фәнил Кодакаев, Геозем информатика унитар предприятиеһы директоры Салават Сәлимгәрәев һәм башка мәртәбәле кунаклар катнашты һәм изге теләктәрен yetkirdi. Матур итеп байрам итегез, күңел асыгыз. Мына күптән күрешмәгән кешеләр, күптән күрешмәгән тугандар, авылдашлар монда сораштык, монда сорашабыз. Менә шулай дип матур итеп яшәйек, малай авылның данын арттырайык һәм бәсен ибәрмәйек. Сара сиптәрендә авылдагы өлгеле гаиләләр, иң күркәм йорт конкурсы еңүчеләре, күп балалы гаиләләр, юбилярдар, авылдың аксакалдары һәм агинәйләре тәбрикләнде. Авыл удаманы Мәүва Сафиянованың тормыш юлы ла авыл тарихы менән бергә үрелеп бара. Сугыш чыккан чакта олыларды укытып йөренем, армияга озаттым, партларды укыттым, хәреф санытып, хат язырлык итеп Niye ilerledim hoğuşka? Şimdi onlar gitgeç, balalar okuttum. Район мәдәният һарайы артистлары, авыл һәвәскәрләре бай икмәткеле концерт куеп, йыелучыларга искиткеч йыр-моң, сагу биюләр тәкъдим итте. Авыл осталары тәкъдим иткән кулышлары һәр кемдә хоклану хисләре уятты. Хәй-хөрмәттән һыгылып торган табында килгән кунаклар, авылдаштар, алыштан кайтучылар рәхәтләнеп самавыр сәясте үзара аралашты. Кыскаһы, малайдар рәхәтләнеп ял итте. Бындай очрашу байрамдары үтеп торһын, иң мөһиме авылыбыз нигезләре корымаһын, уның гәлсәр чишмәләреннән илһам алып яшәйек дип таралышты малайдар. Илнара Абакачева, Миләүшә Байгускарова, Илнур Әминев, Кырмыскалы ТВ.